Шаян песи Габдулла Тукай. Күрше, бик чынлап керешкән эшкә безнең Ламила. Бар уе, бер бик матур күлмәк тегү курчагына. Күлмәгем кайчан бетер? Дип курчагы яткан, көтә. Көтми хәл юк, бер тәти күлмәк кирәк, бәйрәм җитте. Ә песи яшерен генә яткан, кәтүкне күзлидер. Тукта, селкенмәсме? Ди ул. Бер дә җаны түзмидер. Ул хәзер сикерер менә, хәзер тотар, хәзер басар, ул кәтүкне уйнатар, уйнап, үзенне шар ясар. Кайгысы юк ул песинең, тик һаман уйнау уе. Бик шаян, ай-һай наян, уйнарга хәзер көн буе.